Моңарчы югалганнар да. Сәлем Бен. Син исән. Әйе исән. Аларны ничек табарга беләсеңме? Җинне таба аласыңмы? Минем берничә уй бар. Димәк, син белдең. Локны безнең белән монда алсак, шулай буласын белдеңме? Үлсәң үләсең. Аннан кире кайтмыйлар. Аккыш станциясында дарма эшчеләре җир бұраулаганда очраклы рәвештә энергия белән зур кесәне тишәчәк. Шуның өчен сезнең очкыч Ашаникның 815-нче очышы утрауга җимерелеп төшәчәк. Мин бу энергияны юк итә алам дип уйлыйм. Килеп чыкса, бу бункер төзелмичәк. Һәм сезнең очкыч тиеш булган урында утырачак. Бу энергияны ничек юк итәргә телисең? Водород бомбасын шартлатам. Бомба кайда, Ричард? Ул кайда? Мин күмеп куярга кушкан водород бомбасы. Ул кайда? Башта коралыңны төшер дә без сөйләшербез, яхшымы? Кешеләр зыян күрмәсен. Коралыңны куй. Өчкә кадәр саныйм. 1. Алай итмә. Ул анда нишли? Джек, ул юләр. Чынлапмы? Шуның өчен монда булсак, барсын да үз урынына кайтарырга. Бу бердән бер мөмкинлек булса. Юк, Нишлисең? аны Сине үтерделәр. дә үтерәчәкләр. Без качарга тиеш. Джек, хәзер үк. Джек, Селкенмә. Селкенмә. Сез тагын кем? Даниэль, ни генә булса да, онытма, мин һәрвакыт сине яратачакмын, әниең. Елаис. Нәрсә булды? Бу кеше монда килеп миңа янады. Елаис җавап бирде. Аларны каян таптың? Куакларда туттым. Күселәрне кебек. Сез бу кеше белән килдегезме? Әйе. Аларны чатырма алып барыгыз. Миңа җавап бирә аласыңмы, Елаис? Нигә бу дарма башлангычыннан сугыш игълан итүгә охшаган? Бу кешеләр дарма башлангычыннан түгел, Чарльз. Алайса алар кайдан? Утыз елдан соң. Ричард, ул монда. Төшке аш. Джон? Сәлам, Ричард. Күптән күрешмәдек. 3 ел үтте. Нәрсә булды? Син кайда идең? Баргач аңлатырмын. Кая баргач? Тиздән караңгы төшә. Синең белән бер йомышны үтәргә кирәк, ә вакытыбыз аз. Нәрсә булды? Син үзгәргәнсең шикелле. Хәзер минем максатым бар.